Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Cuma ertesinde гадәттәгечә sizin bilen efirden min Minnazim Səfəri bulurman. Tatar estradasının tanqid utuna tutuşlarda anı mükibbə kitip yaratuşlarda yeterlik. Her kim üzünçə haqlı. Her kaysanın üz fikrin delillerlik misalları var. Bunысы şitten qaraganda. Şul estrada içinde qaynap icad etüşlər nişe oylay? Sahne артындағы tırmışının kanunları neydi? Әлеге һәм башка sorularga cevap табу için biz bugün studiyaga bayançı, jırçı hem kompozitör kıp hünerlerini üzerine birleştirgen sənqət əhlini çağırdık. Niyaz Ramilulы Safiulin 1986 yılının 5 июлендә Баулы районының Яңа Шүте авылында туган. Кичкенәдән әтисенең гармунында уйнарга өйрәнә. Мәктәптә укый башлагач, үзләреннән 55 якрымдагы Баулы музыка мәктәбенә йөри башлый. Казан дәүләт педагогия университетының музыка факультетына укырга керә. Музыка мәктәбендә балаларга баян буенча белем бирә. Яшь тамашачы театрында баянчы булып эшли. Соңрак Динә һәм Рафаил Латыповлар, Ринат Рахматуллин һәм Вадим Захаров кебек артистларның иҗат коллективларында эшли. 100дән артык җырлар авторы. Хатыны белән бер ул үстерәләр. Hayırlı gün Niyaz. Hayırlı gün Minnazim abi, hayırlı gün hürmetli televizor karşı dostlarımız. İrte tağından bayanını kütərib, irtəngi efirga kelüyün üçün bir zor rəhmət, birincisi mi? İkincisi mine şundan da garmonçı, biz bayançı deyik, bizim Tatarda garmonçı ol, ömür-ömürge bizim Tatarda en qadirli kişilərinin hünerlərinin birisi buldu, değil mi? Anın turda garmonçılar turunda şiirlər, jırlar, jiterlik alar, değil mi? Tırmışta da ne şulay mı ol? Тұрмышта да бүгінгісі күнде гармоншы профессиясы деп айтайын енді бүгінгісі күнде бикте кереклі деп ойлаймын, чөнки халық элеккеге дыңгыр-дыңгырдан синтезатордан туйды, шуңа күрә халық ничектер баянга тартыла, живой, тере музыка ишетәсе килә. Ул әлбәттә элегилектән шулай булды инде, ләкин күбәйдеме, азайдымы, дефицитме дип әйткәндә. Чөнки бит әйтәбез бит, менә бу сез әйткән дыңгыр-дыңгыр, то есть техника күп очракта баянны куеп торырга мәҗбүр итте. Аннан соң авылларда баянчылар юк дип әйтәбез, гармончылар юк дип әйтәбез инде хәзер менә. Бармы? Баралар, алар просто теге уялалар үзләренең кулыннан килгән әйберне күрсәтергә. Күбесе уяла дип уйлыйм. Әзерәк инде үзләрен теге яхшырак уйный белә торган кешеләр инде алар күбрәк теге шәһәргә барып акча эшләү мәсьәләсен карый бит инде. Профессионаллар. Шуңа күрә авылларда гармончылар юк дип уйлыйлар. Но алар бар, уялап кына яталар дип уйлыйм. Оештырырга кирәк, табырга кирәкме? Авылда оештыручылар юктыр инде. Шул сәбәпле алар теге үзләренә йомылып яталар. Шул. Зур сәхнәдә син күптән баянда уйныйсың, бик зур кешеләрнең, бик зур җырчыларыбызны дип әйтәбез, сәхнәгә чыгасың, сәхнә законнарын беләсең, сәхнәнең артында беләсең, сәхнәнең эчке тормышында беләсең, сәхнәнең законнары бар да инде әлбәттә үзенчә, тамашачыга нинди җыр кирәгендә беләм дип әйткәнсең бер җырчыда, аңа нинди җыр барганын мин яхшы беләм дип әйткәнсең. Нинди җыр яхшы бара тамашачыга бүген? Тамашачыга бүгенге көндә алар бит инде концертка киләләр ял итеп утырыр өчен. Дөнья мәшәкатьләрен онытып, үзләренең теге кайгы, хәсрәтләрен онытып, шушы концертка килеп утыра, әзрәк булса да ял итеп кайтыйм дип. Аңа ул тамашачыга кирәк я слишком теге бии торган җыр кирәк. Ритмлы инде. Безнең хәзер бит инде сәхнәдә биеп җырлый торган артистлар күбәйде. Я исә аларга бик тә кайгылы теге елата торган җыр кирәк. Актарып чыгара, күңелне актара торган. Теге каяндыр алынып теге җыр ничек дип әйтим? Җыр өстенә тагы бер җыр өстимәл дигән сыман андый җырлар бармый. Теге хавадан алынып язган җырлар бармый бүгенге көндә. Шуны әйтәсем килә. Тамашачыга нәрсә барганын белгәч, нәрсә җанганын аңлаган кеше буларак син шул җырларында шул ритмда һәм шул нидә язырга тырышасың, килеп чыга инде. Мин гадичә авыл чагына халыкка барып җитәрлек иттереп, сүзләрен дә, көен дә үзем язып, менә шулай иттереп халыкка үземнең җырларымны тәкъдим итәм инде. Менә әңгәмә барышында башланганда мин тик торганын әйтмәдем, кайбер тәнкыйтьләр имештер җырның сүзләре дә әлләнсә түгел, җырның көйләре дә хәзер бер төрлерәк китте. Гомумән теге классик җырлардан аермалы сәхнә
жеңілейді деп баралар, тәнкыйтьчеләр. Килешәсең моның белән? Һәр классиканың һәр үзенең тамашачысы бар, эстраданың үзенең тамашачысы бар кебек. Алар берсе белән берсе кисешүләр. Алар туры да килми, классика карарга кирәк булса, менә классика җырлый торган җырчыга баралар. Әгәр дә инде үзләрен теге җиңелчә генә концерт карап кайтырга булса, ялый торга булса, эстрада артистына барады, рәхәтләнеп ялтып кайта. Шул. Мин тапшыруга әзерләнгәндә сезнең җырларны тыңлаганда, аның сүзләре дә Сафиуллина дигән кеше язганлыгын аңладым, димме? Бу нәрсә? Ул минем бер туган сеңелем. Гөлназ шигырьләренә ярты җырымны, теге булган ярты җырымны шуның сүзләренә яздым. Соңгы арада үзем халыкка нәрсә кирәк икән аңлыйм бит инде. Үземнең теге рольдә йөргәндә башыма килгән сүзләрне диктофонга яздырып алам да, кайткачтан язып, шигырь формасына салып, матур иттереп, корректировать иткәннән соң шуңа туры китереп музыка язам. Шул. Бу теге комбайн дип әйтәме? Үзе суга җилгәрә, үзе тиеп җибәрәме? Ура суга җилгәрә, үзе тиеп җибәрәме? Үзем җырлыйм. Моның артында нәрсә? Бу теге шуннан да хәзер бит аның бизнеска корылган сәхнәдә дә, зур сәхнәдә сүзләрне булса сатып алырга кирәк, кино булса сатып алырга кирәк, аранжировка ясарга кирәк булса акча түләргә кирәк. Бу шул яктан да җиңеллек китерә торгандыр инде. Әйе, мин бит инде үзем язгач, миңа каяндыр, допустим, ничәдер сумга анда хәзер җырларны сатып алып бик кыйбат, аранжировка ясату да кыйбат. Хәзер сәхнәгә менәм дисәң, бик зур акчалар кирәк. Шуңа күрә теге бөтен кеше дә менә алыр дип уйлый алмыйм хәзерге көндә, тем более. Бәяләр күтәрелде бөтен әйбергә. Менә шул. Әйттек бит әле гармончының абруйы зур дип әйттек, аны яратмаган кеше юк, гармончы. Син менән гармончы икенчерәк планда кала дип уйлауданмы җырчы булырга, сәхнәгә чыгарга теләүең, һәм чыгасың да син чыгарга теләүең түгел, син бит инде җырчы буларак та билгелесең инде. Нәрсә белән аңлатыла дип әйтмәкче булам бу омтылышың? Музыкантлар һәр вакыт алар икенче планда булдылар. Кайбер вакытта җырчылар артта кем уйнап торганын әйтмиләр дә. Шуңа күрә бармы, бар уйныйм. Уйный, сәхнә тулы. Берәр хата җибәрсәң әйтергә мөмкиндер әле, ләкин бөтенесе әйбәт кенә булганда. Күбесе әйтә инде бүгенге секендә хәзер таныштыра башладылар, чөнки барганда менә концерт куя башласаң да син үзең генә киләсеңме дип сорыйлар. Анда афиша ясаткач, син үзең басып торгач, мәйтәм юк инде, безнең биючеләр дә бар, музыкантлар да бар дигәчтен инде алар сез үзегезнең группагыз белән киләсез дип әйтәләр инде. Халыкка шулай итеп җиткерәләр. Билет сатучылар гадәттәгечә инде. Шуңа күрә мин инде үзем җырчы буларак чыксам, минем артта торган музыкантларны таныштырачакмын инде алар бишла. Үз башымнан үткәнгә күрә димме? Үз башымнан үткән. Мин чөнки 20 ел буе җырчылар артында гармон тарттым, баян тартып тордым. Шуңа күрә күпчелек кеше белмидер дә мине, белгәннәре дә бардыр. Белгәннәре дә бардыр, чөнки ашаган белми тураган белә дигән, ул бит җырның халыкка барып җитүе, аның башкаручысы, аның көен язучысы, аның сүзләрен язучысы дип әйтәләр инде. Һәм әлбәттә инде музыка кралында уйнаучы да итте, аңа кирәк башкаручы дигән, чөнки алар бер бөтен бит инде. Шулай. Безнең халык гармончыларны яратканга күрә үзе уйнап, үзе җырлаучыларын да ярата. Чөнки ул мәҗлеснең төп күрке бит инде, баянчыларның үзе уйнап җырлаулары хәзер нормага әйләнеп бара бугай инде әйтим. Чөнки бу нәрсә белән аңлатыла? Сәхнәдә генә уйнап торып акча эшләп булмыймы ул, әллә чыннан да теге иҗат ул тартып кертәме кешене җырларга мәҗбүр итәме нәрсәдән? Бүгенге көндә дөресен әйткәндә инде бөтен нәрсә акчага корылды. Шуңа күрә мәҗлескә барсаң да баян белән уйнап җырла дип әйтәләр инде. Алай теге ничектер элеккеге заманнарны искә төшерепме дим мин инде. Канда булган традициядер инде, димме? Һәм менә бу дыңгыр-дыңгырлар туйдырды бит инде. Шул халык элеккеге системага күчә дим мин инде. Элеккеге замандагы җырларны тыңлыйсылары килә. Кушылып җырлыйсы килә. Кушылып җырлыйсы килә шунда угай. Менә шул. Менә сез уйнаган группалар, җырчылар дип әйтәбез инде, җырчылар дә әйтелде, сезнең Латыповлар, Захаров, Вадим Захаров, Рахматуллин, аларга уйнавы авырмы, әллә үзеңә эшләү җиңелрәк дигән чыгыпмы?
Төркемдә уйна эшләү авыррак мәллә дип әйтмәк сорамакчы. Юк, төркемдә эшләү авыр түгел. Менә әйтеп киткән җырчылар арасында барсы белән дә бик дус эшләдек, тату эшләдек. Төркем ул менә беләсезме, ул икенче гаилә кебек ул. Аннан кайтып бер көн ял итсәң дә, уже каядыр алар белән китәсе килә, чыгып китәсе килә, аларны сагынасың. Әгәр менә бүгенге көндә мин үзем җырчы буларак сәхнәгә чыкмакчы булам. Уйлыйм инде, мәйтәм үземә туры килерлек кешеләр кирәк бит инде, биючеләр, җырчылар, музыкантлар, без аларның барсын да туплап куйдык. Шуңа күрә алар белән дә алдагы көндә матур гына иттереп эшләрбез дип уйлыйм инде, шул. Хезмәттәшләр булырлар име? Алла белсә. Тагын бер уңайсызрак сорау бирәм инде мен, хәзер. Син аңа җавап бирергә тиешсең барыбер. Профессиональ баянчы, 5 яшеннән баянда гармонда уйный башлаган, баянда уйнаган, мәктәпне бетергән, музыка факультетын тәмамлаган кеше профессиональ баянчы дип әйтәбез инде. Уйнаганда уйнаучысы профессиональ, җырлаучысы профессиональмы дип сорарга мөмкинме? Мин бит инде музыкаль факультетны бетердем. Мин язган, минем анда вокал укытучысы дип. Бар. Аның дипломы да бар. Вокал укытучысы дигән, шуңа күрә мин аның ничек җырларга, ничек кая сулыш алырга барсын да беләм. Иретрәк кирәк мине. Шул. Кызганычка каршы тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Без хәзер Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Синең үзеңнең төп сыйфатың? Төп сыйфатым мин төгәл кеше. Әйттем икән мин. Ир кешегә хас сыйфат име? Асыл сыйфат. Җитешсезлегең? Җитешсезлек ялкаурак. Күп эшләгән кеше һәрвакыт үзен ялкау дип. Ялкаурак. Яраткан шөгылең бармы? Баянда уйнаудан башка. Яраткан шөгылем машинада йөрү дип әйтим инде. Техника карарга яратам, шуларны төзәтергә яратам инде. Синең өчен иң зур бәхет нәрсә? Иң зур бәхет ул сәламәтлек. Иң зур бәхет шул. Яраткан композиторларың бармы? Татар эстрадасында яраткан композитор ул Фирзар Муртазин, легендарный. Үзе башка башлар. Аны яратам, Айдар Тимербаев иҗатын бик тә яратам мин. Альфред Яхшынбетов, шуларның җырларына туры китеребрәк, үземнекенә шулай иттеребрәк язарга тырышам. Яраткан ризыгың? Пилмән. Шулпалы пилмән. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Алдау. Икейөзлелектер инде. Икейөзлелек. Тормыш девизың? Ни девиз белән яшисең? Гомумән тормышта. Алга. Татарча име? Артка юл юк. Шулай булсын, алга таба да шулай булсын. Иҗат уңышлары теләп калабыз. Һәм әлбәттә инде безнең тамашачыбыз синең янда тамыш торган баян кайчан кулга алыныр икән дип көтә торгандыр. Бер җирдә башкарып бирсәң, Шунда җиләк төсле баян ул. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, купканы төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, купканы төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигате бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигате бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Пешен чабып, утын кисеп, күңелләр бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Пешен чабып, утын кисеп, күңелләр бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Авыл тормышы күңелле, табигате бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигате бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме.
Рәхмәт, Нияз. Һәр вакытта шулай итеп үзең җырлап кына түгел, башкаларда җырлар дәрәҗәгә җиткереп яшәргә насыйп булсын. Biz рәхмәт сезгә. Исәнлектә күрешик. Авыр чакта да, рәхәт чакта да адәм баласына ярдәмгә җыр килә. Җырның озын-озак яши торганнары, күңеленә актара торганнары алга таба да туып торсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.